Білесізме, мен бүгін шул қадар ғажайып спектакль қарадым. Ул Карим Сенчурин театрында Сейдәшнең төшләре дип атала. Бик тирән мәгънәле спектакль. Сейдәшнең чын мәгънәсендә авырып яткан мизгелдә сатылганнары төшләре. Нинди уйлар булган гениаль композиторда. Нәрсәләр турында уйлаган ул, нәрсә аның эшен пошырган. Нинди кеше булган ул гомумән. Менә шуларны Карим Сенчурин театр артистлары, режиссер Резда Гарипова гаҗәп эшләнелгән. Шул кадәр зур эш тора бу спектакль артында. Аның форматы гаҗәп кызык, чөнки анда утырып кына карамыйсың, анда Сенчурин театры буйлап сәяхәт итеп йөрисең, бер залдан икенче залга күчеп, артистларның бөтен мимикасын, бөтен уйнаганнарын күрәсең. Беләсезме, ул шул кадәр тирән, менә Европача эшләнгән. Менә миңа шул кадәр тәэсир итте. Ахырда баскычта басып торганда, шушы бер сәгать бара спектакль, бер сәгать дәвамында булган бөтен эмоциялар бәреп чыктылар. Мин еламыйча түзмәдем, минем күземнән яшьләр акты, чөнки гениаль композитор. Аның уйлары, аның саташулары. Ул, беләсезме, ул психологик яктан ниндидер бер авыррак та кабул итүе, әмма мәсәлән, аның эчендә яшәгән, әйтәләр бит әле психологиядә, разные части личности, кешенең, һәрбер кешенең эчендә төрле шәхесләр бар. Олы кеше, бала кеше, критик һәм башкалар, һәм менә алар аралашалар, һәм аның белән безнең композитор үзе сөйләшә. Аның операциягә керүләре, операциядән күтәрә алмыйча үлеп китүе менә шу белән тәмамлана спектакль. Мин сезгә чын күңелдән зур тәэсирләр, зур эмоциялар хис итәр өчен һәм гомумән ниндидер мин сине яратам дигән спектакльләрдән әзрәк арынып, үзегезне кыскасы киңәш итәм, барып кайтыгыз. Инде үземнең сәхнә дусларыма, үзем белән аралаша торган дусларыма, Рөстәмгә һәм Илфакка бик зур рәхмәт, алар икесеннән дә катнаша. Егетләр, браво. Бик тәэсир итте миңа, рәхмәт.